открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы будем делать все, пока ты поешь на полставки. Мы открываем бизнес, мы будем делать бабки. Мы купим себе шмотки, мы купим себе тапки. Biz bugün Ашбужи ауылында һәм безнең бүгенге төп геройларыбыз бер икәү. Монда Илгиз һәм Ләйсән. Хәерле көннәр. Сез инде авылда менә шундый зур өйләр төзеп, балалар алып кайтып гөрләшеп яшисез. Кайчаннан бирле яшисез авылда? Каян күчеп кайттыгызмы? Бу сезнең туган авылыгызмы? Biz 13-нче елда кайттык Манис Казаннан. 13-нче елга кайттык Казаннан. Үйне менә шул 13-нче елда төзи башлаган инде бу үйне. 5 ел içinde полный үйне, гаражларны, районны төзеп бетердек без. 19-нчы елда күчендек бу үйне. 2 ел булды инде. 2 ел. Бакташ ел булды. Бу сезнең туган авылыгызмы? Атым Кушалда. Мин моннан 7-8 километр читтә Улабай дигән авылда. Демәк, сез моңа кадәр Казанда эшләдегез. Казанда калып эшләдек. Бер ел эшләдем бар мин Казанда. Казан туйдырда. Мо безнең төп эшләрендә инде авылда. Әти эшмәкәр булгач, эшне дәвам итәргә кирәк, һәм 5 барак инде. Улабая, һәм без монда кайтырга. Демәк, шәһәрдән туеп кайттыгыз дип әйтсәк буламы? Була. Дөрес була. Ләйсән көлә. Ләйсән сорыйган. Ләйсән шәһәрдән туеп кайттыңмы син? Әллә инде ирек кая? Инде шунда дип. Мин иңелек авыл завод эшләп дигәч, мин аны уйнап итәлек уйладым. Мин әйтәмәдә. Киемнәрне җыеп, газельгә тутырып, шулай битәдән берлә кайтканда гына мин әйтәм, чыннан да күченеп кайтабыз икән дип, шулай дип уйлап кайттым. Кайткач та җиңел дип әйтә алмыйм. Бара булсам да шәһәргә җәләнәт уку, нишә уку, анда тагын эшләү, иптәш кызлар, шунда бөтенесе калдылар. Ләкин 3 елдан, 3 айдан соң барып теге үзебезнең безнең эшмәкәр кибетләр бар миндә. Шул эшләр онытылып, менә хәзер безнең анда Казанга барасыз икән. Без барсак тизрәк кайту ялып барабыз инде. Ләйсән син кулышсың? Мин хәзерге көндә декретта 3-нче алып кайттым. 6 ай булды. Булай бергә инде кибеттә кайнашабыз. Илгиз, ничә кибетегез бар? Безнең 4 кибет бар. Берсе Бужи авылында, берсе менә Одай авылында инде, берсе Сәрдәбаш, берсе Полян шәһәрендә. Берсе кибетләребез бар. Сезнең кассирларыгыз дип әйтик, сатучыларыгыз ничә сум акча эшли? Сатучылар сатуга карап инде безнең. Түләү ничек саталар, шуңа карап түлибез. Ләкин оклад бар. Юк, оклад юк, сатуга карап. Стимул булсын өчен те оклад куйсаң ул ничек инде кибетче дөресрәге ул ничек сата, например, шулай зарплата ала. Оклад куйсаң ул те сатмасаң да бара бит инде акча. Шуның өчен те без процент куябыз да шуннан чыгып түлибез инде. Ләйсән, Илгиз белән ничә ел сез бергә? Безнең хәзер апрель аенда, 2012 елның апрель аенда никах кылган идек, июнь аенда туй булды. 9 ел, 10 ел була инде. 2022-дә. Менә Илгиз булмаса, авылга кайтып яшәргән исен. Бу Илгиз булмаса кияүгә ничек? Мәсәлән, ялгыз булсаң, менә кияүгә чыкмаган кыз булсаң, менә авылга кайтып яшәргән дип кайтып китәргә яисә Юктыр, теге бер нәрсә дә әйтеп булмый булай, но алай юктыр. Мин гел үзем инде мәктәпне бетергәндә үк шәһәрдә калган, шәһәрдә эшлим дип шулай иттереп, мәктәпне бетергән шулай дип киткән иде. Син бит инде менә блог алып баручылар, хәзер бит Инстаграмны бик хәтер чистарталар, инде бетереп атырга да мөмкиннәр, блог каратырга да мөмкиннәр. Әгәр дә Инстаграмың булмаса, Аллам сакласын дигез иде. Ләкин мин күзем карадым, ләкин шулай да Инстаграмны нәләт итсәләр, яңа блог ясар идеңме? Яисә инде Әйе, ясар идем. Теге мине яраткан кеше, ул барып мине эзләп табар идем. Без инде башлаган торган кешеләр дә түгел. Шуның өчен яңадан шулай итеп куркып калмас идем. Башлар идем.
апа, яздырып кына бер сок бирегез инде миңа. Yok, yazdırıp bir нәрсә дә бермим. Беренчедән маскагыз юк, аннары гел яздырып аласыз, бермим. Менә без София апаның үзе белән дә сөйләшеп алырга булдык. София апа безнең Илгиздә хезмәттә инде, менә кибеттә сатучы булып эшләй бит. София апа, Илгиз турында бер-ике сүз. Илгиз безнең өчен генә туган начальник инде ул. Без аны бик хөрмәт итәбез, ул да безне хөрмәт итә. Аның турында бер начар сүз дә әйтеп булмый. Илгизне без яратабыз, әйбәт килешеп эшлибез. Үпкәләткәне юкмы? Юк, үпкәләткәне дә юк. Бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Ул бит инде менә күрше авылдан, күрше авыл кешесе килеп бездә эшли дигән андый уйларыгыз юкмы? Юк. Безгә кем булса да барыбер инде. Аллаһка шөкер, әйбәт, Аллаһка шөкер. София апа, кибеттән башка тагын нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Сыерларыгыз бәлки бардыр. Бар сыер да бар, күп түгел, но без күбрәк итектә. Итек эшлибез без ирем белән. Кибетнеке кибеттә калайын да, кайтып җитә алмый югә хәзер. Итектә без. Менә шулай авылларда яшьләр калып, авылларны яшәтү сезне сөендерәме? Бик сөендерә, Аллаһка шөкер ул яктан. Но теге Илгиз әйткәнчә, Илгизләр авылында яшьләр күбрәк кала. Бездә аның хәтле калмасалар да бар, Аллаһка шөкер. Авыл үлә дигән сүз түгел, Аллаһка. Бәрәң утыртасың? Yok, Beren gününden bundan bir iki tafır oturttuk ekansan. So'rib qanalar. Satып алар. Бит суган да. Buni so'g'an deganda biz kibitlarda bor bizning. Biz 2 yil bilan so'g'an bilan ishlay boshladik. So'g'an bilan ishlashdik. Sivab o'tiramiz. Суган утыртасыз да, һәм кибетегезгә алып барып сатасыз. Yo'q, biz avion, ko'p avionda. Iktarda o'tiramiz biz. Demak, sizning sugan bosuvi bor desek bo'ladi. Sugan bosuvidan yarmi? 1-2 kilometr. Bu so'g'ani bor endi, mana Ko'shavda bizning skladlarda saqlanadi. Buni saqlaymiz, yoz kuni sotamiz. Anlaşıldı. Deysen, dekrettan çok işlerge degan planlar bormi? Elinizde şaktırmısınız? Yok, o'zimizga keldik aslında ishlarga degan ekanlar. Eliga bog'lanib o'tirib turib ishlar bitadi. Shuning uchun Abdullay ishni davomida o'rog'imda yana bo'lishga, onun bilan birga Shturmanmen qozonlaydiganda. Birga ishlaysan, birga ishlab topsang baribir ko'ngilli bitadi. Mana sen uyda yotasan, men ishlayman, sen meni boqshalag'ini yashaysan deb ayta olmas uchun Aytmasin, yürüyüş işlemeli. Hayır, yürüyüş işlemeli. İşlerini hemen çıkarıp vereyim. Bizim deysen blogger dükkan. Neçə подписчик var? Bonus günde 80-87 bin. Oho. Qo'ydan neçə yıl kadar подписчик? Bu indi ol mana 3 yıllık şulay zaman işler. Yerda turganda. Enilerdə turganda, enidən qoşa ona doğru yığılışıb şulay auditoriyani baribir ne kişi bizden şu kişiden biri bu kişiden işitdik debini reklama yo'qdir endi. Baribir bu kunde bir yo'la qorilar. Qorilardan bizden auditoriya. Senin blogun, Libettik Instagram'ın seni oxşa getirəm. Buna yaşarız yok, hayır. Yarar, nəbəyəsin. Oyuna, biz oyuna olaydı bizden. Çok değil, normal. Olaydı yok mu? Kibitlərini yabıb, bunu oxşağına yaşap olamış mıyız? Yok mu? Yok. Onsa da varsın. Ol işməkləri ulaş türlü iş bulurğa deyişin. Bir işkine tövdür. Например, ulaqşa, например, meytəmində 10 yerdə kərsin ulaqşa. Onu əzizlər kərsin. Mən şöyle var deyil. Bir şeydən. Benim yoktan kurak birinde doğan mesela gidipler bitse yerim yolda sisteme iş olaydır olup bağırıydı onun ortasında. Biz şu an kibit tegenen itib yapmıyoruz indi qarab. Soğan otartlar indi. Soğan bilen de animasiya yapılır. Eyvət bildirir. Bir işkəyə barıb yotasıb deyil indi. Həzirgi vaqtda, həzirgi yılda. Менә былай дип сорыйм әле. Бу кибетләр, җирләр, шулай бит бу синең кемнәндер калган бит инде. Үзең бөтенесендә нолдан башлап эшләмәдең. Biz Qozondan 13-нче елда кайттык. Монда менә шу кибетләр белән эшли башладык без. Аңарчы безнең 2 кибет, бу җир белән адай. Кайткач мин Сәрдекбаш күрше авылда кибетне сатып алдым инде. Уже аннары Поляна шәһәрендә алдык без кибет.
Мына хәзерге вакытта 4 кибет инде. Моңарчы без теге әти эшлидер инде бу эшләр белән. И кайткач та миңа тапшырды инде. Ул үзе бүтән сферага кирип китте, бүтән эш белән эшли башлады, без кибетләр белән эшли башладык. Менә шәһәрдә торганда, әгәр дә мондый кибетләр, менә бу эшмәкәрлек булмаса, шулай да кайтыр идеңме авылга яшәргә? Кайтыр идем. Барбер кайтыр идем авылга. Авылга тарта. Ләйсән булмаганда Ләйсән турында сөйләшеп алыйк әле. Менә ул блог алып бара, син каршы түгелме моңа? Юк, блок каршы түгел. Без бергә алып барабыз дисәк тә була инде. Без барбер видеоларны ниләрне бергә төшерәбез бит инде. Кызыклы видеолар төшерәбез без. Каршы түгел. Авылыгызда яшьләр күп. Авылда яшьләр бик күп әйе. Яшьләр күп бездә. Эшмәкәрлек, алып сату шундый эшләр белән шөгыльләнәләр инде. Менә бәлешләр пешереп, өстәлләр әзерләп көткәнсез безне, әмма син инде теге уңган килеп, уңган хатын, бу синең күңелеңә хуш килә торган шундый кайбер хатынызлар килеп, "Син дә утырма, син ашап пешереп, карап дигән." Юк, миңа ошый. Армыйсыңбы син? Юк. Бер кеше арасына чыгасы килә, башка эшлисе килә дип, аралашып аласы килә дигән уйларың юкмы синең? Олай biz үзе шыкалап торабыз инде, йөрмибез дә дип түгелме, Казанга да барабыз без. Ләкин менә миңа әле яшь барганга, әле 3-нчесе шулай тәмин белеп алып кайтканга инде, беренчесе 24 яшьтә иде, өченчесе 33 булгач. Менә үй шушы җылылыкны саклау миңа әйбәт, кеше кунак итү, тәмерлек пешерү, өйдә бер җылылыкны булдыру миңа тагында менә шундый күңел хәрәкәт өсти, шундый рәхәт ул. Мин менә блогны да шуның белән алып барам. Кайнана белән килен арасындагы мөнәсәбәттәге, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәт бик һәрвакыт әйтәм, әгәр дә ирләреннән зарланып язсалар да, тавыш бер генә якта була алмайды. Ул бит инде бер генә сифтәгәннән чыкмый, ике якта чыкканнан чыга. Шуның өчен мин әйтәм, уртага салып сөйләшегез, хәйләкәрлек булырга дип, ул миндә бар, ул миңа әйтә инде, син куштан, мин ношар куштан түгел, әйбәт куштан инде. Безнең төп максатыбыз инде ул авылларны яшәтү. Авылларның язмышы синеңчә нинди булачак алга таба? Авылларның язмышы инде нинди булачак? Менә программалар яшьләргә программалар нитеп торсалар, авылда яшәү булачак, яшьләр калачак. Төрле программалар менә яшьләргә менә садиклар, клублар төзиләр, ял итү урыннары, менә шундый кызыксындыру чаралары булганда авыл яшәячәк, булачак, яшьләр тартылачак. Һәм инде авылга кайтып яшәүче, яшәргә теләүче яшьләргә нинди киңәшләреңне бирердең? Курыкмаска кирәк, эшләргә кирәк. Эшләргә. Мин дибез. Чөнки авыл ялкауларны кабул итми. Авыл ялкауларны кабул итми. Һәм инде дуслар, шушы нотада дип әйтик, без безнең төп героебыз белән саубуллашабыз. Без Кукмара районында идек, Ашбуҗи авылында. Киләсе очрашуларга кадәр дибез, Илгиз, сезгә инде уңышлар телибез. Рәхмәт. Сәм булыгыз.